Оренбург җирлегендә 126 милләт гомер итә. Халыкара дуслыкны ныгыту максаты белән булдырылган милли авыл йортларының һәр кайсысында тарих һәм мәдәният музее, милли ашлар кафесы, газета редакцияләре. Төбәк бәйрәмнәре дә әлеге мәйданда үтә. Бу конкурста татар йорты йомгак ясады. Халкыбыз утарыннан ерактан кунакларны үзенә чакырган кебек гармун тавышы яңгырап торды. Менә һәр бер халык үзенең культурасын бүтәннәргә дә җиткерергә тиеш. Монда безнең катнашты, безнең фольклор ансамбле Тургай. Менә шушы 38-нче мәктәпнең балаларына, үзе безнең йолаларны, үзе безнең уеннарны, үзе безнең элекке кул эшләрен күрсәтергә уйладылар. 20 ел элек оешкан шәһәрнең Тургай фольклор халык ансамбле үзләре белән бергә яшьләрне күрәсе, аларга гырыф-гадәтләрне, татар халык җырларын өйрәтәсе килде. Соңгы вакытта ансамбльгә яшьләр дә тартыла башлады. Мөмкинлек тә туды. Без инде күптән хыялландырык шушы кич утыруларны үткәрер өчен. Яшьләр бик сүрәнрәк карадылар. Менә хәзер Аллага шөкер килә башладылар безнең коллективка. Без буыннан буынга, телдән телгә күчкән шушы гырыф-гадәтләребезне, татар җырларын, йолаларны яшь буынга калдырырга тиеш без мирас итеп. Инде киләчәктә Алла без ышанабыз, бер вакытта сүнмәс безнең сәнгатебез. Кызым, каралы нинди матур эшләп утыралар. Сиңа да өйрәнергә вакыт. 7 яшьлек кызың булса, 7 кисәк әйберлек сандыкта ятсын дигәннәр. Әби, мин үземнең иптәшләремне дә чакырыйм әле. Туйдырды интернетта бер үзем утыру. Бу көнне яшь үсмерләрнең күпчелеге аулак ил күренешен беренче тапкыр күрде дисәк, дөрес булмас иде. Мәсәлән, Шарлык районы Яңа Муса авылында кичке утырышлар әле дә саклана икән. Аулагы турында әбиләрем сөйләде, әниләрем, без авылда да шундай аулагыйларны ясыйбыз, күңелле итеп утырабыз кичен. Авылда утырабыз, шәһәрдә юк. Шундый күңелле уза, җырлыйбыз, биебез. Әниләре, әбиләре балаларны үзләре чиккән, бәйләгән кул эшләре белән таныштырдылар. Безнең вакытта бәйли торган идек. Мин үзем паутинкалар бәйлим, палантиннар бәйләп утырам. Әле дә бәйлибез. Кызымны белән тырышам татарча өйрәтергә. Әниләр бер аркая кунакка китсәләр, без җыеладырык, безнең янга егетләр килә торганы, үзләре белән алып килеп, без шәл бәйлибез. Безнең карамыйча бәйләгәнне карыйлар да, утны сүндереп карый торганнары. Без бәйли алабызмы караңгыда, юкмы? Шундый уеннар. Аннан действительно кич утыру, менә шундый обязательно безнең арада гармонист була торганы, ул уйный, без бии торганы. Һәр кем һөнәрен арттырды. Кызлар кул эшләре белән кызыксынса, малайлар читән үргә өйрәнде. Аулак ий гадәттәгечә җыр-моң, уен көлке белән үрелеп барды. Хуҗалар балаларга бүләкләр дә әзерләгәннәр. Ә жюри әгъзалары үз чиратларында татар халкының гырыф-гадәтләрен күрсәткән өчен оештыручыларга да бүләкләр тапшырды. Именно вот взрослый коллектив передает детским коллективам, школьникам вот этот обряд. Это очень здорово. Возрождаться будут наши национальные традиции. Ун утарның җиңүчесе соңарак билгеле булачак, ә бәлки дуслыкта җиңәр. Оренбургтан Фируза Абсалямова, татарлар.